Галәмин, вассалату вассаламу галя расулихи сәйдина Мухаммадин ва галя алихи ва асхаби әҗмәгин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh. Аллаһ субхана тәгалә барчаларыбызга саулык, сәламәтлек, иман байлыгы бирсен. Шушы туры юлдан булуыбызны насыйп кылсын, бергә булуыбызны насыйп кылсын. Һәм инде гаиләләребезгә, малларыбызга бәрәкәт биреп, бу дөньяда үзенең рәхмәтләренә ирешеп, ахирәттә дә үзенең рәхмәтләренә ирешүчеләрдән булуларыбызны насыйп кылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh. عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الدين يسر ولن يشدد الدين أحد إلا غلبه فسددوا وقاربوا وأبشروا واستعينوا بالغدوة وروحة وشيء من الدلجة. Әбу Һурайрадан радиаллаһу ганһу риваять кылына, Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән: Чынлыкта ислам дине җиңелдер. Әмма кем дә булса аның белән көрәшә башласа, дин аны һичшиксез җиңәчәк. Шуңа күрә дөреслеккә тотыныгыз, якынаегыз, шатланыгыз һәм иртән, кичен һәм төннең кайбер вакытларында Аллаһыга мөрәҗәгать итегез. Бу хәдис Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең "Иннад дине юсрун", чынлыкта бу дин, ягъни ислам дине җиңелдер дигән сүзләре белән башлана. Бу сүзләр ислам диненең төп асылын, нигезен аңлата. Ислам дине җиңел дин, аны үзләштерү дә, тоту да, аңлау да җиңел. Аның нигезендә Аллаһ Тәгаләгә, аның фәрештәләренә, аның китапларына, рәсүлләренә, ягъни пәйгамбәрләренә, кыямәт көненә һәм тәкъдирнең яхшысы да, яманы да Аллаһ Тәгаләдән икәненә ышану ята. Бу, менә мин санап киткәннәр, бу иман була. Иманы булган кеше мөэмин була. Һәм иманы булмаган кеше кафир була. Иманы булган кеше җәннәткә ирешә, иманы булмаганы җәһәннәмгә ирешә. Һәм инде чынлап та инде без менә ислам динен э, күпләрне дип әйтик инде тыеп тора торган нәрсә ислам динен авыр иттереп кабул итәләр. Ислам дине нәрсә мин көн-төн э, гыйбадәт кылып ятыйм гына мени? Мин намаз укып йөрсәм, минем эшемне кем эшләр? Ул балаларны туйдырырга кирәк бит. Дип шуның кебек менә шундый көфер сүзләр сөйләп, кеше ислам динен э, авырайтып, авыр иттереп күрсәтә һәм инде ислам диненә килергә ашыкмый. Ул аның гыйбадәтләрен инде авыр иттереп күрә. Әмма менә кем ислам диненә керә, кем динне тота, ул э, инде шушы диненнән башка яши алмый. Ул аның өчен, э, мәсәлән, шул намазны уканда да намазны укымау түгел, калдыру авыр. Уку түгел, дөресен әйткәндә, калдыру авыр. Калдыра алмый аны мөэмин кеше. Ул аның өчен шундый ләззәт бирә, рәхәт бирә. Һәм инде хак дин ислам дине, ул камил дин. Шул ислам диненә таянып башкарыла торган гамәлләр хәерлеләр. Бу гамәлләр адәм баласын дөньяда да, ахирәттә дә бәхетле итәләр. Бу гамәлләрне үтәү бик җиңел. Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә, Әгуду биллаһи минәш шайтанир раҗим. Юридуллаһу бикумул юсра ва ла юриду бикумул усра. Аллаһ сезгә җиңеллек тели, авырлык теләми. Күпләр ислам диненең авырлыгына, әйтеп киткәнемчә, андагы гыйбадәтләрнең үти алмастай булуына зарланалар. Әмма бу шайтан коткысы. Шайтанның адәм баласын диннән читләштерү өчен кыла торган вәсвәсәсе, күңелдәге ул вәсвәсә, авырлык дип аны авыр иттереп кабул итү. Чынлыкта бу дин җиңел дин. Аллаһ Тәгалә үзенең колын балчыктан халык кылган. Аңа җан биргән һәм фәрештәләргә адәм баласына сәҗдә кылырга боерган. Адәм баласының олуглыгын, дәрәҗәсен күрсәтә торган факт бу. Бөтен фәрештәләр адәм баласына сәҗдә кылалар. Аллаһ Тәгалә адәм баласына яшәү рәвеше билгеләгән. Ул яшәү рәвеше ислам шәригате белән билгеләнә. Без телибезме, телибезмибезме, менә шушы безгә, безгә дип әйтим инде, мин халык исеменә әйтәм инде, авыр булып күренә торган дин, ул Аллаһ Тәгалә билгеләгән шәригать. Без шушы шәригатьтә яшәргә тиешбез һәм без фәкать шушы шәригатьтә генә яши алабыз. Әгәр дә адәм баласы үзенә йөкләтелгән шәригатьне үти алырлык булмаса, ул фәрештәләр сәҗдә кылырлык югары дәрәҗәле зат булмас иде. Э, ул шушындый үти ала торган булганга, ул э, инде фәрештәләр аңа сәҗдә кылалар. Аллаһ Тәгалә әйтә, Коръәни Кәримдә Ла юкәллифуллаһу нәфсән илля вус'аха. Аллаһ Тәгалә һич кемгә көче җитмәс эш белән көчләмәс, мәгәр көче җиткән эш белән генә көчләр. Бу ни дип дә булса, кайгы хәсрәт килсә дә, бер эшкә алынсаң да, Көче җитмәгән эшне Аллаһ Тәгалә адәм баласына йөкләми. Һәр нәрсәгә көче җитә, сабырлык була. Ниндидер кайгы-хәсрәт килсә дә, ул аңарга сабыр итәргә аның көче җитә. Мин инде авыр бу теге көче җитмәс дигән әйберне авырлык белән генә теге күтәрә торган анда йөк төяү, йөк бушату белән генә кабул итәргә кирәк түгел, ул безгә бирелгән менә шул сынаулар бөтенесе дә. Адәм баласының бу сынауларны үтәргә көче җитә. Һәм ислам дине, әйткәнемчә, ул җиңел дин. Әмма монда тагын бер ни бар, адәм баласы үзе генә түгел. Адәмгә барлык фәрештәләр сәҗдә кылганда, Аллаһның мәхлукларыннан булган бер мәхлук сәҗдә кылмый. Ул иблис. Иблис адәм баласына динне үти алмаслык итеп авыр итеп күрсәтә. Шәригатьтә боерылганнардан тыя, тыйган, тыелганнарын боера, яхшыны яман итеп, яманны яхшы итеп күрсәтә. Бу эшенә ул Аллаһ Тәгаләдән рөхсәт сорый һәм Аллаһ Тәгалә әйтә: قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم. Иблис әйтте: Адәм сәбәпле мине аздырганың өчен, әлбәттә, бәндәләреңне аздырмак өчен туры юлың өстендә утырачакмын. Һәм инде Иблис Аллаһ Тәгаләгә вәгъдә бирә, мин котыртам дип, менә бу аяттан күргәнебезчә. Мин аның туры юлында утырам дип. Һәм шуңа күрә безнең күңелдә теге ике мин бар. Берсе яхшылыкка өнди торган, берсе начарлыкка. Яхшылыгы Аллаһ Тәгаләдән. Начарлыкка өнди торган мине, ансы менә шул нәфес иблистән килә. Иблис адәм баласына гыйбадәтне авыр итеп күрсәтә. Иблис адәм баласына Коръән укуны авыр итеп күрсәтә. Укы, менә күпләр килгәндә күпләребез мин укый алырмын микән, мин булдыра алырмын микән, намазны укырга шулай микән дип күпләребез шундый ни белән килә. Бу менә шул безнең күңелебездә булган нәфеснең, иблиснең вәсвәсәсенең чыгып бетмәве булуы сәбәпле шушы күңелгә шикләр керә. Һәм инде Аллаһ Субхану тәгалә рөхсәт бирә, әмма иблисне кисәтә. Әлбәттә, минем тәкъва колларым сиңа иярмәсләр. Шайтанга иярүдән фәкать Аллаһыга булган ышанычы гына саклап кала ала адәм баласын. Нинди гамәлләр соң ул адәм баласына авыр булып тоела торган, әмма үтәргә җиңел булган? Беренче чиратта инде менә шу исламның биш баганасы. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә: "Буньял исламу галя хамсин: шаһадати ла илаһа иллаллаһ ва анна Мухаммадар расулуллаһ ва икамис салах ва итаи зака вәл хаҗҗи ва сауми Рамадан." Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, ислам биш нәрсәдән тора. Ягъни исламның биш баганасы бар ди. Аллаһыдан башка гыйбадәт кыла торган зат юк. Мөхәммәд Аллаһның илчесе дип раслау, намаз уку, зәкят бирү, Кәгъбәгә барып хаҗ кылу һәм Рамазан аенда ураза тоту. Мөмин кешеләрне, мөмин кешегә бу баганаларны үтәү шул кадәр җиңел, менә бая әйткәнемчә, калдыру авыр. Уразаны калдыра алмый ул. Һәм инде намазын калдыра алмый мөмин кеше, чөнки аның күңелендә ышанычы бар, ул шуның белән үзенә ахирәтне тели, ахирәткә тә җәннәткә омтыла. Шуңа күрә ул аңарга авыр. Мөмкинлеге бар икән, әлбәттә, ул инде ниндидер бер утрауларга барып ял итәргә бармый, ул хаҗга бара. Мөмкинлеге бар икән, ул әлбәттә мәчет сала, нидер, ниләр коттеджлар, ниләр, ниләр салып ятмый. Зур-зур үзе дә тора алмаслык яңадан булган. Әлбәттә инде, менә шушы нәрсә генә булса да зәкәтен бирә ул, курыкмый. Малым кимер дип курыкмый, саранланмый, зәкәтен бирә. Һәм менә шушы беренче менә шушы баганаларны үтәү ул шулкадәр җиңел, әйткәнемчә, мөселман кешегә, ә мөселман булмаган кафир кешегә ул шулкадәр авыр. Менә беренче багана ул инде иман баганасы, аны үтәүдә аерым катлаулы ниндидер гыйбадәтләр башкарырга гомумән кирәк түгел. Беренче багана үтәү өчен фәкать ышаныч булырга тиеш Аллаһ Тәгаләгә. Фәкать дөньяга аек акыл белән карарга кирәк һәм күңелне дөнья ләззәтләреннән читкә юнәлдерергә кирәк. Дөньяга әгәр дә игътибар белән күз салган кеше андагы һәр нәрсәнең Аллаһ Тәгаләнең барлыгына, берлегенә шаһит икәнлеген күрер. Бу дөньяның үзенең җанлы-җансыз әйберләре белән үзеннән үзе барлыкка килмәгән, бәлки аның барлыкка китерүчесе барлыгын, дөньяның барышы да идарә ителгән аңлар. Шушы ышаныч калган баганаларның ныклыгын билгели, беренчесе. Чынлап та инде без менә күпләребез тәрбияләнде, әле бүген дә тәрбияләнәләр, материал духта. Менә үзеннән үзе барлыкка килгән, кайчандыр бер ноктадан, бер нокта, энә очы кадәр ноктадан шартлау булган да, шуннан галактикалар барлыкка килгән дип безгә шулай дип әйтәләр. Ну, аны бит кемдер шартлаткан да, шартлаган дип караган очракта да. Һәм менә сез бүген куып кертеп карагыз, материал күзлектән караганда, шушы бөтен галактикаларны күз күренә, анда 250 миллиард әле телескоплардан күренә торган гына галактика гына бар. Һәр галактикада 250 миллиард йолдыз бар, якынча. Менә шушы әйберне бер энәче кадәр ноктага куып кертеп кара. Менә безнең бу әгәр дә акылын эшләтә икән кеше күрә, күрә алмагач үсә, берсеннән моның кадәр алма чыга, берсеннән моның кадәр алма. Төшләрен карыйсың, икесенеке дә бер. Төшен кисәсең, карыйсың микроскоптан бөтенләй бер үк төш утыртасың, ик берсеннән бер төрле алма үсә, икенчесеннән икенче төрле үсә. Һәм инде бөтенебез дә барлыкка киләбез бәләкәй генә бер күкәй күзәнәктән. Ир белән хатынның бергә якынлык кылганда булган шушы бер нидән барлыкка киләбез. Бер нидән. Шушы нидән барлыкка килгән кеше үсә, я ул кыз була, я ул малай була, я ул әнисенә ошый, я ул туа, ул туганда карыйсың тач әтисе, бераз үсә-үсә әнисе, үсеп бетә карыйсың әтисе, бер карыйсың әтисе, бер карыйсың әнисе, бер карыйсың берсенә дә ошамаган. Җиде буын бабасына кадәр дип әйтимме анда, кемгәдер анда ниенә кадәр ошаган. Менә шуңа шул кадәр, менә бу үзеннән үзе була аламы соң? Үзеннән үзе бер әйбер дә була алмый. Менә кеше, адәм баласы әгәр дә шуңарга ышана икән, бу беренче багана була. Моны яраткан Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Тәгалә яраткан икән, димәк, ул үзенең яшәү кагыйдәсен дә биргән. Һәм инде менә әле кичә генә генә телевизорда әйтеп торалар иде. Россиядә 9 миллион теркәлгән наркоман бар. Моннан бер 15 еллап элек әйтәләр иде, ул санны унга тапкырларга кирәк дип. Монда унга тапкырласаң, анда бөтен Россия халкы наркоманга әйләнә. Ул, ул унга ук тапкырламый торгандыр инде. Ну, бары да 9 гына миллион түгел, бу да коточкыч сан. 9 әле теркәлгәне генә 10 кешенең берсе дигән сүз, почти. Менә ул мине шәригатьне бозу, шәригатькә буйсынмау менә нәрсәгә китереп чыгара. Ә дин җайлы әлбәттә, наркотик казыйлар да, аннары теләсә нәрсә күреп йөриләр болай иттереп, аннары берсен үтерәләр, берсен итәләр. Нарко аннары ломкалар башлана, кеше үтерәләр, талыйлар, нитәләр. Бөтен ни килеп чыга менә шәригатькә буйсынмаудан. Һәм ислам диненең икенче баганасы безгә шулай ук мәҗбүр ителгән. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Иннас салата канат галал муъминина китабан мавкута." Чынлыкта намаз уку мөэминнәргә вакыты фарыз кылынмыштыр. Вакытлы фарыз кылынмыштыр. Ягъни көнгә 5 вакыт һәм җомга намазы укыру мәҗбүри. Бөтен кешегә дә һәм инде әлбәттә гозере булмаганнарга. Монда инде гозер була хатын-кызларга мәҗбүри түгел җомга намазы уку, чирле кешеләргә, мәсәлән, менә бу да инде намазда караганда, әгәр дә инде менә хатын-кызларга бар вакытлары бар, укымый торган вакытлары, һәм инде җомга намазы әйткәнчә ни вакыты бар. Кеше әгәр дә инде икән кеше камил иттереп укый икән, басып безнең кебек рукуг, сәҗдәләр белән намаз укый. Әгәр дә алай укый алмый икән, ул ятып укый, утырып укый. Аңарга рөхсәт иттеләр. Кулы күтәрелми икән, ул ишара белән укый. Һәр кемгә сәламәтлегенә карап намаз шулай мәҗбүр ителгән. Бөтен кешегә дә теге кемнеңдер кулы күтәрелмәскә мөмкин, анда ни булырга мөмкин, аяк эшләмәскә мөмкин дип әйтим инде. Аңарга да бөтенесенә рукуг сәҗдәләр белән түгел, һәркемнең сәламәтлегенә карап бирелгән. Һәм вакыты да, менә вакыты килеп керде икән, шул секундта укысаң намазың дөрес, яңадан 5 минутка соңга калсаң дөрес түгел. Намаз бирелә, өйлә намазы икенде намазына кадәр. Һәр нәрсәнең күләгәсе ике тапкыр төшкәнчегә кадәр. Шушы вакыт эчендә кайчан укысаң да намазың дөрес. Икенденеке шу ике күләгәдән алып, аларын инде намаз ниләрендә карабыз, укытучыларыбыз да аңлатыр. Кояш баеганча кадәр. Шушы вакытның кайсы эчендә укысаң да намазың дөрес. Кояш баеганнан алып, ястү намазы, шәфәкъ агы беткәнчә кадәр безнең мәзһәб буенча инде шушы вакыт ул менә бүгенге көндә 2 сәгать чамасы бара. Җәй көннәрендә 3-4 сәгать. Җәй көннәрендә өйлә намазының вакыты гомумән 6-7 сәгатькә кадәр барып баса почти. Һәм менә шушы вакыт эчендә укысаң намазыңны күргәнебезчә, бер ни ди безнең намазны калдырырга сәбәп юк. Чирле кеше чирлечә укый, вакыты булмаган кеше вакытын калдырып, эштә мәшгуль кеше инде ничектер вакыт таба шушы 2-3 сәгать эчендә кайчан булса да укырга. Һәм инде һәр вакыт менә намаз уку тәртибе шулай. Теге бер ни ди, менә шулай мин укый алмыйм, мин алай булдыра алмыйм, мин рукугка китә алмыйм, мин сәҗдәгә китә алмыйм дигән сәбәпләр берсе дә була алмый. Бөтенесе болар шайтан вәсвәсәсе. Өченче булып багана булып Рамазан аенда ураза тора. Ул да фәкать сәламәт кешегә генә йөкләтелгән. Гозере булса, башка вакытта тотала. Әгәр дә бу менә хатын-кызлар инде үзләренең билгеле вакытларында, алар инде калдырып башка вакытта инде тоталар. Аларга тоту рөхсәт тә ителми нидән. Һәм инде чынлап чирле кеше бар. Кемдер шикәр чирле, кемдер инсулин кадап кына тора, кемдер ни тора. Аларга ураза тоту белә торып үзенең Сәламәтлеге начараюын белә торып, инде ураза тоту рөхсәт ителми. Калдыра, укый. Менә хәзер безнең инде як шундый ни, кыш көннәрендә кыска. Анда бит әйтелмәгән шәригатьтә, менә җәй көне көн җәй көне каза кылырга дип. Кыш көне каза кылыгыз, кыска вакытта, ул вакытта инде иртән торып йокысын, әгәр дә инде олырак яшьтә булса, тугыз йокысын шулай иттереп киләсә, тугызларда торса, өчтә уже, өчкә кадәр түзә ала инде, өчтә кояш байый. Шул вакытларда тотар. Һәм инде бу да инде сәламәт кешегә генә тотарга, ни, мусафирларга калдырырга була. Шулай иттереп үзенең аның шәригатьтә билгеләнгән кешеләре бар. Күргәнебезчә, ике багана бөтен кешегә дә ни. Аны калдыру авыр. Бүгенге көндә без менә Казаннарда үзегез күрәсез, анда президент ифтары була. Бернинди авырлыгы да юк, һәр машинада бару, машиналарда бүгенге көндә кондиционерлар белән анда бару ул кадәр авыр түгел. Хәтта мондый булса да, анда бару кайту, әле анда да тотарга була. Ә ансын инде калдырсаң да була, анда уже син мусафир буласың. Һәм инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, дүртенче багана булып зәкәт тора. Эшләп тапкан малның 40-тан бер өлешен, җыеп алган уңышның 10-нан бер өлешен мохтаҗларга бирү. Бу багана акылы бар кеше өчен монысы иң җиңеле. Намаз да укыйсы юк, ураза да тотасы юк. Үзеңнең бар, әгәр дә күңелең белән кабул итсәң, сиңа бирелгән менә шушың кадәр байлык дип әйтим инде, болай ни белән күрсәтим. Шуның 40-тан бер өлеше синеке түгел. Әгәр дә аңлыйсың икән. Шушы өлешен бирсәң, монысы синеке, калганы. Менә шайтан котырта менә шул өчен. Кеше калганын уйламый, менә монда бит юкса аның күпме кала. Менә шул бетә торганын ул уйлый. Саранлана. Мисал өчен, 10 капчык бәрәңгенең бер капчык гөшерен ул бирергә мөмкин. Ә инде 100 капчык бәрәңгедән 10 капчык гөшерен ул бирү авыр. Ә уйлап карасаң, тегендә 9 капчык үзендә, 9 гына капчык кала. Ә монда 90 капчык кала. Юк, ул 90 капчык турында уйламый, ул бирелә торган 10 капчык турында уйлый. Һәм инде алтын ниләр белән дә 40-тан бер өлешен байлыгын алсаң да, кеше уйлый, байый, уйлый, менә мин эшләдем, мин байыдым. Нигә ул эшләми, нигә мин аңарга ул хәерчегә бирергә тиеш? Ул тик ята эшләми дип. Ә бит байлык безнең эшләгәннән түгел, безнең кебек эшләүчеләр, тырышучылар бик күп. Болай итеп әйтсәк инде. Ә ни өчендер Аллаһ Тәгалә байлыкны миңа биргән. Аңарга бирмәгән. Шулай миннән акыллырак та карасам, мәктәптә дә бишкә генә укыган, тормышын да әйбәт алып бара, институтлар бетергән. Ну, Аллаһ Тәгалә аңарга алай баерга рөхсәт бирми. Бу да Аллаһ Тәгаләнең бер рәхмәте. Мин просто чагыштыру өчен генә әйтәм. Һәм инде шуңарга күрә дә без байлыкны уйларга тиеш түгел. Мин эшләдем, мин таптым, миннән булды дип. Ә бүген бардың, егылдың, үлдең, балаларың белән хатыннарың калды. Син бүгенге көндә зәкәтеңне бирмәдең, шул ундый очракта калган гаиләләргә ярдәм итмәдең, икенче көнне үзеңнең гаиләң шул нидә кала. Ансын да уйлап карарга кирәк. Һәм инде акылы бар кеше өчен бу да шулай ук җиңел санала. Һәм инде шулай ук бишенче багана булып хаҗ кылу тора. Ул да мөмкинлеге бар, сәламәтлеге бар кешегә генә мәҗбүри. Әгәр дә инде ул китеп бурычка алып бару дөрес түгел, хаҗы кабул була булуын, әмма инде бурычларга алып бару дөрес түгел. Ул киткәч, гаиләсе дә сәламәт булырга тиеш, юлы да тыныч булырга тиеш киткәндә, аңарга бара торган, сәфәр кыла торган, һәм инде сәламәтлеге дә булырга тиеш. Менә теге мин барам да хаҗда үләм дип бару, әлбәттә, инде ул дөрес түгел. Һәм инде менә санап киттем мин сезгә, 5 багананы санап күрсәттем. 5 багананың берсен дә үтәү авыр түгел, бөтенесе үтәү җиңел, бөтенесендә. Фәкать инде беренче баганага кайтып калабыз, беренче Аллаһ Тәгаләгә ышаныч булса, бөтенесен дә үтәргә җиңел. Хәтта аны үтәмәве авыр. Һәм Аллаһ Тәгалә шушы 5 багананы үтәгән колларына җәннәт вәгъдә итә. Һәм инде бүген инде күпләр әйткәнемчә инде ислам динендә гыйбадәт күп. Әгәр намаз укысаң, намаз өйрәнсәң, бер укый башласаң, көн-төн намаз укырга кирәк. Минем аңарга вакытым юк диләр. Ә инде шул вакытта менә төрле кинолар карап утырырга, концертлар карарга инде вакыт табыла. Һәм инде болар әйтеп киттем, иблистән килә торган вәсвәсәләр нидә инде һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә әйтәләр инде, менә бездә бер хатын бар, ул көннәр буе ураза тота, төннәр буе гыйбадәт кыла, әмма күршеләрен рәнҗетә дигәч, ул әйтә, аның урыны җәһәннәмдә ди. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, чынлыкта бу дин җиңелдер ди. Асылда аның мәҗбүрилеге алда әйтеп кителгән 5 баганага кайтып кала. Һәм инде бүгенге көндә күпләр менә шушы 5 багананы үтәмиләр, диндә булган йолаларны үтәп, инде аны мәҗбүри дәрәҗәгә күтәреп, һәм инде 5 баганадан да өстен итеп, кеше үтмәс, алмаслык итеп катлауландыралар. Һәм инде диннең динне күтәрәсе урынга аның бетүенә сәбәп булалар. Мәсәлән, инде кеше үлгәч, менә бүгенге көндә күп йолалар исем үлем белән бәйле. Аны тиз генә юасың, кәфенлисең, илтәсең, күмәсең. Бернинди авырлыгы, бернинди ни юк. Җеназасын укыйсың да, күмеп куясың. Ә бүген кемнәрдер анда, ничек инде аны бер көндә кичтә кундырмыйсың диләр. Ә шәригатебез буенча ул инде бернинди кундырулар ниләр юк. Үлде, күмәргә кирәк. Әгәр дә ул яхшы кеше булса, аның анда барып ирешүе үзе өчен яхшырак. Әгәр дә начар кеше булса, аны җир йөзендә тагын да бозыклык итеп әсәр иттереп яткыруда файда юк. Зыян гына. Һәм инде кеше үлгәч кемдер әйтә, менә садакасын бирү буенча күпме садака бирәсең? Һәм инде мәчеткә шалтыраталар, өче, җидесе, кырыгы кайчан? Мин инде аларны дөрес, дөрес түгел дигән фикердән түгел. Һәм инде бар төрле кеше, яра инде картаеп инде ата-анасы үлде ди инде, балалар уклап күмделәр, дини кешеләр кырыгын өчен, җидесен, бөтенсен үткәрделәр. Анда ни? Ә үлде икән, менә ир-ат, я хатын үлде, ире калды, менә яңа гына бер таныш үлде, ике баласы, бәләкәенә шул яшь ярым булды, рактан үлде бер ханым. Ире калды. Ул ире хәзер ничек иттереп өче җиесе корып үткәрсен? Аның ние бар? Һәм инде бар менә үлгән ниләр бар, ире үлә, 4-5 бала белән кала хатыны. Аңарга менә ничек иттереп бу йолаларны өйлән. Һәм аңарга әйтсәң инде менә син гүр садакасы иттереп, ул шәригатьтә каралмаган гүр садакасы, сарык бирәсең, яисә башка нәрсә бирәсең. Ул әлбәттә инде ул үзенең якынын югалтуга караганда кайгыра башлый, менә шу йолаларны ничек үтим дип. Һәм бу йолаларны әлбәттә инде, әгәр дә бик үтәтәсегез килә икән, аласыз да үз өстегезгә инде кемдә булса үтәтә. Һәм инде әгәр дә юк икән инде, аңардан инде 40 ясин чык, Коръән тутырт дип, шулай иттереп, фәлән сумга нитеп, болай да юк акчасы белән, алай иттереп кешене иттерергә. Менә динне катлауландырабыз шул кадәр иттереп, үти алмаслык иттереп. Аннары инде аптырап бетәбез ул динне ничек үтәргә дип. Һәм инде әлбәттә менә шушы ниләр 40 ясиннар, Коръән тутырулар буенча табыла, менә бабайлар, укып йөри торган бабайлар бар. Ул бабайны алып менә монда утырып укыт. Ул хәтта Фатиха сүрәсен дә дөрес иттереп укый белми. Ә кешедән акча ала менә шушы 40 ясин чыккан өчен, Коръән тутырган өченнәр дип. Һәм инде шуңарга күрә дә инде нидән андый кеше эзләп, ни эзләп йөрергә кирәк түгел. Никах укыла башласа, никах ниеннән китәләр. Әле менә кичә генә килгәннәр, менә быел кызымны кияүгә бирдем, икенче кызымны быел бер ел эчендә бирергә буламы дип. Менә кемдер әйтә, бер ярамый. Кемдер әйтә, май аенда бирергә ярамый. Ансын инде майцы бу диләр инде. Теге урысчалап әйтәләр. Монсы шәригать. Сәфәр аенда бирергә, алар сәфәрдән кайтып керми диләр. Әгәр дә менә шул никах укырга ярамыйларын санап чыга башлыйсың икән, ике гаит арасында укырга ярамый диләр. Ул вакытта өйләнергә дә кирәк түгел, кияүгә чыгарга да кирәк түгел. Никах укыла торган вакыт гел калмый гомумән. Ә шәригатебездә инде кайчан никах укырга уйлар, тизрәк никах укытырга. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм өч нәрсәне ашыктырырга куша: бала тугач исем кушарга, бәлигатькә ирешү белән никах укытырга һәм үлгәч тә күмәргә. Менә шул өч нәрсәне ашыктырырга. Һәм инде, ә монда инде никахны инде аннары йөриләр ни дип инде. Шундый-шундый нәрсәләр бар дип. Әлбәттә, бидгать гамәлләрен санап бетерергә сез инде ул безнең якта, безнең як бидгатлары дип әйтик инде, башка якларда, башка яклар. Мин менә ни менә бу санап кителгән өче җиделәр, ниләр инде алар инде теге монсы бидгать, монсы ни дип бүлмим, просто бидгать дип гомумән генә әйтәм. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Яссиру ва ла тугассиру, җиңеләйтегез, авырайтмагыз ди. Һәм адәм баласы үзенең ата-бабадан мең елдан артык сакланып килгән динен шул кадәр үзгәртә, әгәр дә карасак, бүгенге көндә менә мин әйттем бит инде, менә шуныйдан аптырап бетә дип инде. Ул динне үзгәртә һәм инде ул дин ислам диненә инде якын да килми башлый торгандыр. Әмма мөселман дип аталар. Мәсәлән, Аллаһ Тәгаләгә ышанам дип йөриләр. Баралар күрәзәчегә. Аллаһ Тәгаләгә ышангач, нигә күрәзәчегә барасың? Икегә бер юлы ышанып булмый бит инде. Күрәзәчегә барасың икән, димәк син Аллаһ Тәгаләгә ышанмыйсың дигән сүз, тәкъдиргә ышанмыйсың. Һәм киләләр, менә монда киләләр, өшкертергә киләләр. Нигә килдең? Исем алыштырырга киләләр. Матур исеме, шундый матур исем, шәригатьчә. Ни булган? Нигә? Менә әбигә барган идек, әби әйтте, исемең начар, шуңа күрә сиңа бәла-каза киләчәк. Әле бәла-казасы килмәгән. Каяндыр укыганда, бер әбине күргәндә, кызыксынып барганда, әби аны куркытканда, мәчеткә йөгереп килгән инде. Әби инде ышанычлырак булсын өчен эшне мәчеттән башларга куша. Менә мәчеткә барып кайт, мәчеткә баргач инде әбигә ышаныч арта, ул ни дигән сүз килеп чыга. Һәм инде сихерчегә йөреп, тормышын йолдызнамәләргә карап алып барыла. Бүген һәр гәҗит саен, телевизор саен бар йолдызнамәләр. Бу атнада кемнеңдер эше бәхетле бара, кемнеңдер ни бар. Шуңа карап эшләрен көйләр. Димәк, монда Аллаһ Тәгалә ышанычы юк бит инде. Менә бу беренче багана була. Мин мөселман дигән кешеләр арасында генә әйтәм мин. Һәм биш вакыт намаз уку юк. Елга бер тапкыр Коръән ашы уздыра да уздырса, уздырмаса инде быел уздыра алмыйм инде, менә фәлән кешегә баргаем, шул ярап торыр әле дип, менә бер Коръән ашы белән алыштыралар биш вакыт көндек намазны, еллык бер Коръән ашы белән күп дигәндә. Бар андыйлар да бар. Ә үзләрен мөселман саныйлар. Инде Аллаһ Тәгалә кабул кылсын, мөселман дип санаулары үзе дә яхшы инде ул. Мин инде нидән әйтмим. Әмма бит ул аның белән генә мөселман булып булмый. Һәм инде ураза кайбер вакыт карыйсың, менә мин фәлән метод буенча ач торам. Фәлән метод буенча. Ураза шул инде ул, ул да ашамый тору дип, уразаны шундый методка алыштыра. Хаҗга нинди инде зәкят мәсьәләсенә килсә, без налог түлибез диләр. Налог ул зәкят түгел. Налог ул зәкят түләмәгән өчен Аллаһ Тәгаләдән бирелгән җәза. Һәм хаҗга күпләр менә автобуслар йөреп тора, Биләргә баралар. Безнең Мәккәгә хаҗга барырга мөмкинлегебез юк, андый акчабыз юк. Без Биләргә барабыз, сарыклар алып баралар, чалалар, кайталар. Менә хаҗ Биләр белән алыштырылган. Менә биш багана, шушылай мин сезгә санап күрсәттем. Бу бит инде ислам дине түгел инде. Менә ислам диненең биш баганасы шулай итеп үзгәртелә. Аннары әйтәләр, инде без мөселман дип әйтәләр. Аннары дин авыр диләр. Аннары инде кемдер инде хаҗга бер генә бармый, ике кеше бара башлый. Ике кеше баруы да авыр була башлый. Биләрләргә йөрүләр инде хаҗга түгел, биләрләргә ни дип инде шул хаҗ дип йөрүләр. Һәм аннары инде ислам дине авырга әйләнә. Ислам дине җиңел, биш багана үтәдең, әйткәнемчә инде, үти алсаң үтисең, сәламәтлегең булса инде, мөмкинлегең булса, шушы биш багана үти алган кадәр үтисең. Әмма син аны үтәргә тиеш. Хаҗга ниятең булырга тиеш, бара алмасаң да. Зәкят бирергә ниятең булырга тиеш, бирә алмасаң да. Намазны укырга кирәк, уразаны тотарга кирәк, тота алмасаң да нияте булырга тиеш, тота алмасаң фидиясын бирергә кирәк. Аллаһ Тәгалә ышанырга. Менә бетте. Бернинди авырлыгы да юк ислам дине. Шуңа күрә аны авыр иттереп кабул итмик. Менә монда йөрибез икән, вакытыбызны әрәм итмик, вакытыбызны болай да күп әрәм иттек. Бер ел менә шунда йөрүдән бер әйбер дә булмый. Һәм инде чын асылыбызга кайтсак, иншалла, бөтенесе хәерле булыр. Һәм Аллаһ Субхана Тәгалә дөнья турында әйтә, Игъламу аннамал хаятуд дөнья лагибу ва лаху, лагибу ва лаху. Белегез, чынлыкта бу дөнья уен һәм шаяру гына ди. Дөньяга бирелгән кешенең тормышы гыйбадәтсез уен һәм шаяру гына булып уза. Бу ләззәтле дөньяда, бигрәк тә бүгенге көндә башкалар кебек яшәү өчен түбәннәрдән дә түбән дәрәҗәгә төшәргә кирәк. Баш, бөтенесе хәмерен эчәргә кирәк, баланы институтырга кертер өчен анда риба нинә ришвәтен бирергә кирәк, рибага керергә кирәк, зинасын кылырга кирәк. Менә ул бүгенге тормышча яшәү шулай. Әле ул зинасы болай гына түгел, күренеп тора, бер җенестән килгән зина килә нидән, анда теге көнбатыштан килә. Һәм инде менә әйтеп киттем 9 миллион наркоман, менә ул дөнья шул инде ул. Һәм инде дөнья, әгәр дә шул дөньяга алданабыз икән, бу дөньяда бәхетле булмый. Ахирәткә дә берәй берсез дә калабыз. Һәм түбән дәрәҗәгә төшмәс өчен иман байлыгы, иманның ныклыгы кирәк, гамәлләрнең Аллаһыданмы, шайтаннанмы икәнен аңлар өчен аек акыл кирәк. Боларга ирешү өчен, әлбәттә, адәм баласыннан зур сабырлык һәм тырышлык таләп ителә. Шайтан адәм баласына динне авыр итеп, катлаулы итеп күрсәтә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзенең сәхабәләрен көн-төн гыйбадәт кылудан тыйган. Шуңа күрә дә динне үти алмаслык дәрәҗәдә катлауландырырга, диннән гайрәт чигәр дәрәҗәдә гыйбадәт кылырга кирәк түгел. Бәлки, ничек йөртелгән булса, шул рәвешчә арттырмыйча һәм киметмичә кылырга кирәк. Менә мин булдыра алам дип, менә мин күп кешеләрне беләм, мөхтәрәм җәмәгать, әйме. Мин булдыра алам, биш кенә намаз укымыйм. Мин менә буш вакытларымда гел намазда гына дип, кермәгез гел намазга гына. Кермәгез. Биш вакыт намазыгызны укыгыз, дөньягызны да алып барыгыз, балаларыгызны да карагыз, гаиләләрегезне дә карагыз. Шулай булса, динегезне саклап каласыз. Бик күп менә шулай иттереп кергәннәрне мин шәхсән үзем беләм. Шулай иттереп гыйбадәт кыла, кара әле, көнләшеп тә куясың. Мин бит алай иттереп эшли алмыйм. Ә карыйсың, бүгенге көндә ул намазын да укымый, ул хәзер чыккан бөтенләй аракысын эчә, тәмәкесен дә тарта, зинасын да кыла, бөтенесен эшли. Ә кайчандыр көн-төн гыйбадәт кылган кешеләр. Шуңа күрә менә шушы йөкләтелгән биш багананы арттырмыйча, киметмичә саклап кала алсагыз, шуннан да хәерлесе юк. Артыгы юк. Инде Аллаһ Тәгалә барыбызга да тәкъвалыкны бирсен, ихлас булуны, бер-беребезгә ихтирам булуны, үзенең рәхмәтенә ирешүне насыйп кылсын. Чынлап та без менә хәер мәчетләргә килдек, бер-беребезгә ихтирамны булыйк. Бәлкем бер-беребезнең монда бит барыбыз да җыелабыз, начар якларын беләбездер. Белсәк тә эндәшмик. Аллаһ Тәгалә яшергәнне яшерик. Һәм инде син шулай идең, ә, бүген монда килдеңме дип кешегә карамыйк. Карыйк, кара әле, бу да килгән икән бит. Мин нишләп йөрмәскә тиеш дигән.